İsanmısınız muhterem tamaşaçılarımız. Sağ olarımızız, hürmetlilerimiz. Eğer de kişinin dileği bar iken, o bütün nersenide işlerge seletli. Sizin her vakit yaşav, şanu, yaratu, hem yakşılık kılu tilege bulsun idi. Bugün salkın şehirdelerde yakınlarınızda kongel jilisi, ihtibar, naz bile getirgen unutmağız. Aldağı 2 saat devamında sizin bilen manzara tapşırığının icat tırkımı, hem biz alıp barışıları Almaz Gereyev. Leysen Hüsnülü'nü bulacağımız. Dağıtlı bulu için ğodı ebirden de yem tababilirge kerek. Ruzile Hanım'nın tırmış şıgarı şunday. Tağbatülünler hoylası bilen dine sattarıbı tanışıp koydu. Fortepiano, kanun, ham, ney. Tanini Triosu'nun muzyka uyun kuralları bu. Türk muzikantlarının konsertin Kozan tamaşaşısı bir jılı kabul etti. Küz şahırlarının yazışlarının ilhamlanu şırı. Kazan Dünya sahifesinde Grina Harasova alarının tuğan yoklarına seyahatke şakıram. Türlü taşlar kişinin xulqına da, onların uz-üzlerin tutuşuna da tesir edeyken. Bu rastlanğan fakt. Hem her bir kişinin özlerine gine turik ile tırgan taşı var. Hatın kızlarga gerebe taşı bulgan bizenu eybirleri tağu big faydalı iken cemaat. Gerebe kungil sizgirligin orttıra. Big kub aurulardan şifası var. Gerebe tağıp yergen hatın kız tiz kortaymı. Kungili tınış şad bulam. İde de gerebeden yasalgan birer eybir tutırga kerek. Ul ut xavfinden kıtkara saklı hem koraklardan saklı iken. Kızık. Hatın kızlarga ayrışa değil mi? Koraklarda kilmeyecek, üstüne kortaymışsın da. Koraklardan gerebe taşıgına saklı almay tırgan ridansı. Nişik güne bulmasın, elgi taşının faydası bar bir ispatlanğan. Her bir hatın kızda zavuklu kürünürge tili. Külme kip güne bulmay, onu motor aksesuarlar ben bizlerge kerek. Mesela min bugün de şunday motor broş hem yüzük kidim. Olar gerebene yasalgan. Bugün gerebe türünde sileşirbiz. Gerebe ol ılısı ağaçlarının kotkan sumalası. Her bir toş özünşe motor hem kovatlanmaz. Lekin gerebe olardan özünün jıllığı bile oyrılıp tıra. Ona kıyaş nurları sıngan. İndi 1000 yıl ilik gerebeni bəxit hem uğuş kitürüşü toş deyip otağanlar. Ol kışını soğlu, energi bireyken. Я думаю, что у янтаря вообще нет границ в возрасте. Менің ойлауымша гарабе киюшіге шиклер юк, ол түрлі яштагілер ішінде келішлі. Біз гарабені кішкіне болардан олып, үлкен яштагілерге қадар кеңеш етебіз. Бұл тош тынышландыра, бізді гармонияда яшарға үйрете. Кішкіне боларға қолға келе тұрған білезіктеріміз де бар. Гарабе бик көп түрлі бола. Оқсыл сары, сары, өте көрінмелі, яшыл, қызыл, хәтта зәңгәрлері де бар. Олар арасында ең қиметлісі оқсыл сарысы. Ілік оны бойларғына кие алған. Оны король гарабасы деп йүртәләр. Чөнки ішіндә қым һәм һауа бар. Шуңа аны ішкертү процессы ауырақ. Ішкертілмәгән гарабә файдалы. Бер нише гарабә бер түген суға салып куйсаң, ул анда кислотасын чыгарачак һәм организмга яхшы йогынты ясаячак. Инде күп гасырлар элек яшәгән Гиппократ та гарабәнең файдалы булуын ачыклый. Эндокринологлар колкан сыман биз ауруынан интегүчеләргә шулай ук эшкертелмәгән гарабәдән муенса тагып йөрергә киңәш итәләр. Ул колкан сыман бизнең функцияларын нормага китерә икән. Ә инде йолдыз нәмәгә килсәк, астрологлар фикеренчә, гарабә барсына да килешә. Тик үгез бузау йолдызлыгы астында туганнарга сак булырга кирәк, чөнки ул аларны фурчуга салырга мөмкин. Хәзер инде гарабәне тикшерү ысулын өйрәнербез. Бер стакан суга 3 кашык тоз үртәбез дә, муенсаны суга салабыз. Шын гарабе суда батмый. Гарабедан картиналар, сувенирлар ясыйлар. Алар шулай ук игә бәрәкәт һәм мул тормыш китерә ди белгечләр. Гарабе тошы бер караганда ул күз карашы кебек тәйм, анда түстәге карашлар да була бит әле. Күзләр җаныбызның күзгесе дибез үстәүне. Ләкин әгәр бүгелеп торган куе кирфекләр һәм карлыгач канатыдай сызылып киткән куе кашлар уратып алмаган булса, алар шулай ук матур һәм тирән тоелыр иде микән? Матурлык бирүдән тыш, кирфекләр һәм кашлар күзләребезне шулай ук тир һәм тузан һәм башка зыянлы предметлардан саклый әле. Кирфек кашларыбызны матур итү өчен алдагы киңәшләребезне тыңлыйк. Арашны нәрсә матур итә? Бу сорауга берәүләр дөрес итеп бизәнү, икенчеләре чиста уйлар, яхшы күңелле җавап бирәчәк. Ә менә матурлык өлкәсендә эшләүчеләр бу исемлеккә әле дөрес формадагы кашлар һәм куе кирфекләр дип тә җавап бирергә мөмкин. Қорашынан нешік матурларға деген сұрауға жауап іздеп, біз бүгін матурлық салонына келдік.
күзләр күңел күзгесен. Демәк, аларның матурлыгын төс һәм формасы гына түгел, кешенең характеры, энергетикасы, уй-фикерләре дә билгеле. Әмма минем күңелем чистада тынышланырга да ярамый. Карашны матур итәм дисәң, кирфе кошлар турында да онытмагыз. Карашка беренче чиратта минем шәкерфек һәм кошның дөрес формада булуы һәм битнең архитектурасына туры килүе йогынты ясый. Һәм гомумән кош белән кирфек ул bütün образға да туры килергә тиеш. 90-шы елларда кошларның нишке әйтегіл қоғанны қатырлисізмі? Еллар ұзу білен аларының қолыны қарағына түгіл, формулары да өзгеріп тұрам. Бүгін енді біз қолын тобығы қоштар тұрында қиланабыз. Шынықта да қазір қошқа культ мендедір оянды, қам қош білен бәйлі процедуралар алар бек көп. Бұл қошның бұяу болсын ма? Бұяуларының да шуайық түрлі брендлары бар, краска мәселен. Хына белән дә без еш кына буйбыз. Долговременный укладка кебек процедуралар хәзер бик модада. Һәм табигыйлек модада булу сәбәпле шушындый тәрбияли торган процедуралар да безнең еш кулланыла. Мәсәлән, ул протеиновый восстановление, счастье для бровей. Хәзер күбесенчә кызлар кашларын тарарга бик яраталар, әйме? Аларга укладка ясарга яраталар. Бу инде кабарып торган эффект бирергә дә ярдәм итә. Һәм махсус шушындый гельләрне кулланабыз инде аның өчен. Эштә дә һәм кызлар идә дә аларны куллана алалар. Карашны ачып җибәрүче тагын бер мөһим әйбер – кирфекләр. Алары да модадан калышмый. Бүген косметологлар бу юнәлештә дә чалма кисе турында онытмаска киңәш итә. Кирфекләргә дә мода бик тиз үзгәрә, ләкин дә шундый берничә Д наращивание популяр булса, хәзер күбесенчә табигый наращивание, классик наращивание дип атала инде. Яки менә ламинирование кебек процедуралар популяр. Чөнки кызлар барыбер табигый матурлыкка омтыла. Һәм ламинированиенең дә нинди генә төрләре юк. Ул молекулярное восстановление дип әйтәбез мәйме. Коллагенирование ресниц. Алар бик күп төрле, һәм инде һәрбер кирфеккә үзенең процедурасы табыла. Әлеге процедураларны белгечләр бары тик махсус салоннарда ясарга киңәш итә. Чөнки алар үй шартларында ясау өчен бик катлаулы. Кирфек кошларыгызга гына түгел, күзләрегезгә дә зыян салырга мөмкин. Иң мөһиме кош төзәтәм дип күз чыгарырга язмасын. Парижның Лувр музейында дөньяның иң борынгы Коръәннәренең берсе, 8-нче гасырның кулъязма каталаныклар Коръәне күрсәтеләчәк. Uzak vaqtlar ol Özbekistanning Kashkadrinsk ölkəsində Langarota məscidində saxlanğan. Tekşirinələr boyunca Qur'an 206 bitdən tram hazırki vaqtda 98 bit kına saxlanıb qalğan. 1984-cü ildə Katalanlar Qur'anının 67 bitin SSR hakimiyyəti vəkilləri çıxarğan. Bu bitlərinin aldağı yazmışı turunda bugünkü günə qədər bilgili tügil. Dünyada bolğan başqa vaqiyalar haqqında Aliya Salimjanova söyləyir. Мәскәү зоопаркы август ортасында туған мандрилы маймыл баласын бірінші тапқыр кішілерге көрсеткен. Бәләкеш әнесі Юмбоға иәріп шетлікті әйірей. Әлігі ғойләді бұ икінші бала. Білгішлер бәйәләуі бойынша ол сау сәләмәт. Мандриллар Үзәк Африка илләрендә яши, башқа маймыллардан тышқы қияфәтләрі білән ойырлып тұра. Тұру орыннары қырыла бару сәбәпле бұ хайванларға юққа шығу қорқынышы яны. Қырғи фауны һәм флора төрләрен халыгара сату конвенциясы буенча Африка милли паркларында мандрилларны аулау тыйылган. Бакча сарайның миниатюралар паркында бер пони баласы Бэтмен битлеген хәтерләтә торган миң белән туган. Ике күзе тирәле җәелгән миңендә йын үсмәгән. Өченчесе борын тишеге тирәсендә урын алган. Малыш родился очень удивительный. Понинин битиндеги миңнер бик кызык урнашкан. Күрдем дә нәк Бэтмен бит бу дидем. Парк директоры сүзләренчә хайваннар үзләрен әйбәт хис итә. Умартып ашыйлар, кешеләре ташып тора. Бэтмен әлегә анасы ты белән туклана. Ике айдан бераз үсә төшкәч, мөстәкыйль рәвештә кешеләр белән дә аралаша башлаячак. Аның туклануы да үзгәрәчәк. Рационына үләннәр, витамин һәм микроэлементлар белән баетылган азык кертеләчәк. Паркта барлыгы 9 пони яши, ләкин шуларның берсе генә шушындый үзенчәлекле тамга белән туган.
Ноябрь, бусағада қыш. Әміне бұрынғылар ноябрыны күзетіп, келесі илға фораз қылғаннар. Жүнкі ноябр ниндей, яз шундай бола дегеннер. Мәселен, ноябрыда қыып-қыып яңғыр болса, қыш ертерек келешек, әвоқ етіп яңғыр болса, хауа тұрышы салқын айта екен. Нешік болса да синоптиклар бүтін мәғлүматыны яқшырақ біле. Исен мәсез эфирда хава тырышы шарылышы. Календарының битін әйләндіребіз, хәм кізнің үшінші ойын қоршы олабыз. Бізнің республика циклонның тыл үлішіндә орнашқан, хәм хава тырышы тұтырықсыз. Яндекс погоды мәғлүмәте бойынша күн як күн шығыш бүгілмә баулы озна қайда яңғырлар фаразлана солқын хава орташа 1 градус. Дөнья күн шығыш түбән камы яршылы олабуғада шулай ұқ солқын хәм яңғырлы 2 градус. Дөньяқта оқтаныш әгер жемин Дилеевскида урыны білен қор фаразлана орташа 2 градус. Дөнья күн батыш орша Кукмара болташта қотыраша хәм шулай ұқ урыны білен яңғыр орташа 1 градус. Дөнья күн батыш Болғар буа шүпірәліде салқын хауа, яуым түшімдер күтіле 2 градусқа қадар. Шистай нұрлат мамадышта яңғырлы 2 градусқа қадар. Шәршәмбі хауа тұрышының характері сезілерлік өзгәрмейшек, яуым түшім көзәтілешек, көбізінше қор рәуішінде. Температура фоны шулық дәрежеде сықланашақ. Башкалабыз Қазанда солқын хава, урыны білен қор яуашак, орташа 3 градус. Жилтін яқтан атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 747 миллиметрін тәшкер ете. Хаваның шағыштырмаша дымлылығы 87%. Жирнің магнит қырытыныш. Бүгінге міне шулар. Сау сәлемет болығыз. Бүгін 1 ноябр кызның қышқа кіріп бара тұрған вақыты, 1 қар, әші жел, ағашларда бір яфрақта қалмаған барыста қиылып біттеген, бұндай вақытны қора кіз деп те ертелер. Ләкин матурлықны көре білген кіші қора күз вақытында да өзін рәхәт һәм бәхетле тоя. Біз де күздің матурлығына сықланық. Күннәр бір-бірсін қабатламай. Һәр күннең үз мөғжизасы бар, йыл фасылары турында да шулай дип әйтеп булыр иде. Кыс фасылы иң илһамландырышы, сагыш утына салучы йыл фасылы икән. Нәкъ менә кыс көне бик күп әдәби әсәрләр, картиналар, шигырьләр туа. Көз темасын хезмәттәшебез Гүлина Харрасова дәвам итәр. Рәхим ит. Хәйерле күн, хөрмәтле тамашачылар. Кызның 3-нче аена да аяк атладык. Күңелдә ниндидер моңсулык, кулга шигырьләр җыентыгын алып, рәхәтләнеп шигырьләр укысы килә. Бүген тизәшәк маршрутыбыз да лирик төсмер алыр. Яраткан язучы шагыйрьләребезнең туган якларына, аларны илһамландырган җирләргә барырбыз. Беренче тукталышыбыз Рязань өлкәсенең Константинов авылы. Ул танылган шагыйрь Сергей Есенин белән бәйле. Крестьян тормышы, иксез-чиксез офыклар, ак каеннар турында шигырьләр бирә.
туган. Константинов Каулы ошы хавадағы музей кебек. Мында Сергей Александрович оқыған мәктеп ата-анасының йорты сақланылған. Бүгін бұминалар музей функциясын өтей. Шынысы қызық, әлігі музейлар ошылған заманда экскурсияларыны шоғырының сіңілер алып барған екен. Сергей Есенин кебек, елі жел түкір үйір яфрақларыны менде сенің кебек хулиган десі келе. Мұнды ескеткеш матур жерде қалам тибіретмеу мүмкін түгілдір ол. Шираттағы тұқталышыбыз пензіл кәсіндегі Тархан Утары болыр. Береде өзінің бала шағын Россияның танылған язушысы Михаил Лермонтов өткерген. Қазір музей тұйылық территориясында елда Лермонтовқа бағышланған әдәби бейрәм өткерілі. Мұнда күзін айрықша матур дейлер. Қазір каникул шыры балаларыңыз Парус, Бородино, Кавказский пленник, герой нашего времени кебек әсәрләрнең язучысы кай җирләрдә яшәгәнен күрсәтсәгез дә була. Кезге саяхат өчен Санкт-Петербург маршрутын сайлаган булсагыз, дөньяк башкалардан ерак булмаган Комарово поселогына юл алыгыз. Элек биредә язучы галимнәрнең бакчалары булган. Алар утырткан агачлар, төзелгән йортлар бүген дә бар. Иң танылганы яшел өй, халыганы будка дип йөртә. Анда Анна Ахматова ял итәргә яраткан, Иосиф Бродский, Белла Ахмадуллина кебек каләмдәш дусларын кунакка чакырган икән. Thank you.
Кемгә рус дәүләтендә яшәү рәхәт? Бу сорауны танылган язучы Николай Некрасов үз әсәрендә берничә кат бирә. Ул гына да түгел поэмасын «Кому на Руси жить хорошо» дип атый. Бу сорауга тәгаен җавабын топмаса да, башкасына түгел җавап бирә. Кайда яшәү рәхәт дигәненә Ярославль өлкәсе Карабихада ди. Бирдә язучы 1861 елдан 1875 елга кадәр җәйге елларын үткәрергә яраткан. Әмма күзен бирдә тагын да матуррак икән. Йылнышында алыйк. Сезне Сергей Есенинны искә алып башлаган идем, аның сүзләре белән тәмлисе килә. Әгәр дә гаскәре белән миңа ташла илеңне, җәннәттә яша дип кычкырсалар, мин җәннәте кирәк түгел, туган ягымны бирегезеп яшәкмен. Сергей Александрович белән килешмә мөмкин түгел. Туган җиребез, туган туфрагыбыздан да кадерлерәк, гүзәлрәк, рәхәтрәк урын юк. Киләсе очрашуда башка язучыларның туган җирләре белән танышырбыз. Әлегә мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Гүлінә рәхмәт, яусын, ішің дәвамлы болсын. Әбіз дәвам етәбіз. Тарихи мәғлүматларға қарағанда, слива күген, яғни терн білән алышының табиғи қушылуы негізінсіндә барлыққа келген жимыш. Сливының кипкен тірі есе қора жимыш бұла. Бұрынғы римда қора жимышының 11 тірі белгілі болған. 17-ші ғасырның 2-ші яртысында оқ халық медицинасы китабында бұ жимышның дәвалау сифаты турында слива шистарту, йомшарту сифатына ие деп язылған. Башка жимышлар белән чагыштырганда слива витаминнар чемпионы түгел. Тик шулай да күп кенә авыруларны дәвалауда менә дигән табигый ысул булып санала. Бүген сливадан аның кипкән тире кара жимештән телле кайнатмалар ясыйлар. Аны чәйгә дә кушып ишәләр. Оста хуҗабикәләр аңардан катлы-катлы бәлешләр пешерәм. Шундый бәлеш рецепты белән бүлешәбез. Assalamu alaikum, hürmetli tamaşaçılar. Zengar ekranlar yanında tağın bir mertəbə sizin bilen görüşümə min bik şatman. Biz indi bugün bik temli beliş hazırlarbiz. Onun için bizge qara jimiş, kerek bulur, işligi için, əqamırı için indi ın, şiker kımı, koymak, atlan may, yımırka, şüpre, həm indi qamır küpertkişi de salırbiz. İn birinci işimizni biz qamırdan başlayıbız, yımırka sıtabız. Тоз істейбіз. Бір аш қашығы шекер кімі салабыз. Хәмей бәтлеп бұлғатабыз. Бір бал қашығы қамыр көпірткіші шулай істейбіз. Суытқыштан алған майыны ұғыш аша шығарабыз. Міне шулай ұн білен бірге бұлғатып шығарса, ол бек жеңел шыға. Біздің ұнымыз әзір болды. Йымырқа үстіне біз қазір шүпіре салып жіберебіз. Бұл қамырда біздің шүпіре де, хәмінде қамыр көпірткіші де бар. Біз мұнда ұнымызны құшабыз. Бұлғатабыз шулай. Хәмінде мұнда қоймақны саларыз. Хәзер инде біз қамырымызны басып бітіребіз. Міне шундай біздің жұмшақ қана қамырымыз. Біз ана қазір ярты сағатке көпіртерге қоябыз. Міне енді біздің қамырымыз көпірді, Аллаға шүкір.
Менен ише киттирип, хәзер инде без бәлешебезне әзерлибез. Кара җимешне алдан әзерләп куйдым, аны пешереп, ит тарткычка чыгарып, шикәр кымы һәм ак май салдым. Менә шулай ишлегебез әзербезнең, хәзер инде камырга кирешәбез. Бисмиллаһир-рахман-рахим. Менә камыр инде шундый йомшак. Кырыйдан әз генә чыгарып калдырабыз. Менә шулай. Һәм инде кара җимешебезне салабыз. Хәзер инде без өстенә сибәргә крошка ясыйбыз. Аның өчен 1-30 грамм шулай май алам. Шикәр кымы истим. Һәм әйбәтләп болгатып балчык ясыйм. Менә шулай уалып тора торган безнең балчык була. Хәзер инде әзер балчыгыбызны без бәлешебез өстенә шулай сибәбез. Мишне инде мин алдан кабызып куйдам 180 градуска җиткереп 1-25 минутка кайнар мишкә куябыз. Менә хөрмәтле тамашачылар, безнең кара җимеш бәлешебез әзер булды. Мин инде аны мичтән алып әзерәк суыттым. Хәзер аны кисеп табынга бирәм. Шундый тәмле ризыклар пешерергә, Аллаһы Тәгалән безгә исәнлек, саулык бирсен. Ашларыгыз, чәйләрегез тәмле булсын. Исән сау булыгыз. Ашадык, içтик, инде хәзер җиддирәк сорауларны ачыкласак та, энергия тупладык, әйме? Әйе, кызны илһамландыручы ел фасылы дип әйттек, ләкин ул сагыш утына да салу ише икән. Менә шушы сагыш утына салмас өчен нәрсә эшләргә кирәк икән? Әлбәттә, без аны кунакханәдә психолог Әдилә Аббазова белән ачыкларбыз. Әдилә, саумысыз, хуш килдегез. Исәнмесез, хәерле. Менә ул сагыш дибез инде без, моңсулык, аны бер сүз белән әйткәндә термин дигәндә депрессия диләр, шулай бит? Менә тагын ресурслы халат дигәндә без нәрсәне күз уңында тотабыз? Нәрсә ул? Ничек аңларга аны? Ресурс дигән сүзне бүгенге көндә бик еш очратырга мөмкин. Бу гади генә әйткәндә, бу теләгән нәтиҗәгә ирешергә ярдәм итә торган энергия. Әгәр дә без теләгән нәтиҗәне ирешер өчен энергиябез бар икән, бар да әйбәт бара. Әгәр дә инде ресурс юк икән, монда кыйынлыклар барлыкка килә. Әмма без ул энергияны каян югалтабыз? Һәр бер кешегә тумыштан бирелә бит инде бер никадәр энергия безгә. Һәм без аны кайсы ишракта ул безнең юкка чыга? Беренчедән, бу гап-гади арыганлык. Көн дәвамында безне бик күп мәсьәләләр, бик күп эшләр көтә. Әлбәттә, кеше арырга мөмкин. Икенчедән, бу теләмәгән эш белән шөгыльләнү. Яныбызда булган авыр, энергияне алып китә торган кешеләр белән аралашу. Менә вампир, энергия вампиры бар диләр. Бу ишеннән дә дөресме әллә? Әйе, бар шундый кешеләр, алар белән алар безгә туры килми. Безгә алар белән аралашу кыен. Алар күбрәк энергияне алып китә, әз бирәләр, күп алалар. Шундый кешеләр дә була. Менә кешедә ничек чагыла ул? Менә каян билгеле була, менә ул кешенең энергиясе юк икәнлеге. Кешенең энергиясе киткәнгә күрсәтә торган билгеләр, беренчедән, бер кайда барырга теләмәү, арганлык. Мин инде әле генә уяндым, ә инде арыган килеш уяндым. Икенчедән, бу бер нәрсә дә эшләргә көч тә юк, теләк тә юк. Тагын шундый күрсәткечләрнең берсе эмоциональ тигезлек булмау. Нидер кечкенә генә вакыйга да мине эштән чыгарырга мөмкин. Шулай ук физик дәрәҗәдә булган дискомфорт, бу һәр вакыт йокы килү, аппетит булмау, шундый күрсәткечләрне дә үзегездә сизәсез икән, димәк, үзегезгә ярдәм күрсәтергә бик вакыт. Менә моны ничек булдырмаска соң? Сезнең киңәшләрегез.
Hansı anlaşılır, elbette selamet yaşa örevüşü, dürüst uqlanu, yıqı rejimini bulduru, andan tışta nindi soqqa uşaralar bulurgan mümkün? Bu emosional tigizlikni bulduru. Kün devamında özigizge min hazır nersa his etem, mağa nersa yığıntı yasi degen sıraularını berirge bik mühim. İkinciden bu yaratkan işler bilen şığıllanu, munda resurslu isimlik tüzerge mümkün. Misal için özigizge şunda isimlik tüzip, kün devamında bir ne kadar vaqt bulgaş, şul isimlikke qaytıp, şul işler bilen şığıllanu. Misal için 15 minut vaqtım bar iken isimlikke müracaat ettim, anda 15 minut vaqtqa kire tırgan der bir şığıl bulsa, şunun bilen şığıllanı bulan alu, özigizge şunda qadirli etip qarau. İn ağır vaqtta men orğanlıqni sezem iken, hazır ordim, bir kişimde yok. Eğer de min özime in yakın dost bulsam, min hazır nerse işler idim özim için degen sorau beregiz. Hem de şul sorauda cevap da bulaşaq, u yerdemşi de bulaşaq. Rahmet. Emne ol kız oylarında kubrek şuşu mine halet resursun, energiyaların bütü kız oylarında gına kuzetleme. Kız aylarında gına tügül, ama bu kesin bir sizile, çünkü otpusklardan sonra şu vaqtı baştana bağlarına kanikulu bitemekte, baştana bu elbette tağın bir ne kadar küş, sarıf etiləşek bu işlerge orğanlıq, jete, kıyaj jitmi başlı elbette bu kişinin tışkı hem işki xalatında sizile. Amine tağın biteli kişinin fizik xalatına təsir etişi başka faktorlar da var. Şulay bit, mine şu faktorlar sana energiyi bir de deyip aldanıp, uzunnin mine tuluq, küşke iye ikeninge aldanıp yürü mümkünlükleri var mı? Eligi sorauğa cevabını siz hürmetli tamaşaçılar TNV telekanalının sosyal şilterlerinde tabalasız. Biz konağımız bilen sau bulaşabız konağa kilip barısında anlatkan için rahmet olsun. Teoriyede big jingil, onlayışlı, gemelde de şulay jingil gene kullanıra hem tırmışka aşırıgan nasip bulsun idi. Umuşlar sizge. Selamet bularga yazsın. Her bir bizge de stüdyomuzdan konağı psikolog Adile Abbazovaydı. Biz tapışırıbızın devam etiremiz. En zor baylığımız ol bizden elbette selametligimiz. Onu saklau için biz her gün tırışırga deyiş biz. En birinci yaxşı itip tuqlanu mühim. Kündelik gigiyeni taleplerin ötevde büyük ähemiyetli. İrtani fizik künügüler yasarga, atnağa 2-3 tapır fizkultur hem sport bilen şığırlanırga. Saf havada kubrek bularga kerek. Fizik künügüler kişinin tәнінде ihtiyar kişinde şınıqtıra. Atnağa bir neşe tapkır salkın su bilen kıyınırga bula. Özeğine şınıqtıru mühim iş bulup sanala. Şulay uq, yaşau tertibin, hizmetini, uquını hem yolını dırıs ıyıştıru da mühim. Şulay işlegende de türlü problemalar kilip şalarga mümkün. Meselen, kon tomarlarında tromplar barlıqa kile. Olar bilen neşik kırışırga, neşik buldırmaskasın? İn kadirli eyber tozallık, yukalını selametlik, zor boyluk demeler. Ol ayırışa zor ihtibar sırayt. Bugün söz tromp turunda bulur. Bu kişinin yaşavu devrinde, yaşavu revüşünde, kan tamırlarında, yeyse indi, yürek kuşluğunda balıqa kilgen, tığız kan uyuşuva, aruç etkende plotnes gustuk krovid betevizim zana. Hem ol bulurgan может arteriyelarda, bizim bitini bar, arteriyel kan tamırları, bar venozni kan tamırları. Bu burgan может arteriyel tromplar, burgan может mümkün venozni tromplar deb aytamiz indi venalarda, hem yürek kuvvetliğinde burgan mümkün tromplar. Elbette selametlikni yaştan uq saqlaw zarur. Ayrıca tuqlanuwa ihtibar etere kerek. Sarımsaq, olma, şügündir kibek riziqlar birinci urunda. Kurkumanı sid bilen kuşup ishu ayrıca faydalı. Hem elbette indi kubrek su ishu zarur. Vaqtında tekşirinuwa kerek, çünkü ağru köp uçraqta özin sizdirmeske mümkin. Mesela yürek kan tamırları tıkılan uçraqta alar ağrıtular inanı size ağru bulup. Ol kısa, jandıra, ol in başına kulğa birirge mümkün, ol aşkazanın turusunda ağırtıran mümkün, bigerek de bu uçraqlar içeri bizim ülken yaştaki ağırtılarda, diabet boğan, şeker diabete boğan ağırtılarda, hatın kızlarda bu indi bizim tipik bulmağan avurtular deb aytamiz indi bizanın. Avurtular venozni tromplara kilsek onlar simptomsız da o zaman mümkünler. Avurtular yürüyler, tromplar hasil bula, onlar zoraya i günlerden bir günü ultrom ışkına kitip yürekke, yürekten ıpka gelerden mümkün. Hem büyük apasını indi. Korkunç halat deb aytamiz insanın tromboemboliya ligaşına arteri hasil bulan var. Şu an kira tromplarına hasil bulu o simptomu da bulan mümkün, simptomsız da bulan mümkün. Şu an kira eğer de indi aortular size iken özgerişler,
Тегене аңлатып булмый торган үзгәрешләр барлыкка килә икән инде. Андый вакытта әлбәттә табибларга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Сезнең бүген моноваз 2 сезгә варфаринны шулай ук эчәргә кирәк. Электничек әйтелгән безнең схема буенча шулай эчеп барырга кирәк була. Андрей сәламәтлегенә һәрвакыт игътибарлы. Табиблар безнең иң якын дусларыбыз ди. Сәламәтлек платформасы ярдәмендә үзенең табибка кайчан баруын, дорыны күпме күләмдә эчәргә кирәген карап тора. Бүгенге көндә менә безнең Татарстанда 5350 авырту шушы препаратны кабул итә. Һәм без аларны динамик рәвештә күзәтеп торабыз. Безнең Татарстан Республикасында бүгенге көндә 43 антикоагулянт кабинет эшләп килә. Казанда аларны Казанда һәм зур безнең район үзәкләрендә шушы кабинетлар ачылган. Әйтерәк кирәк, уңышларын эшләп киләбез. 2016 елны без аны башлаган яхшы МКДС базасында беренче тапкыр. Моно әзер булгач, без аларны моноласан системага кертәбез. Әгәр дә аларның жалобалары бар икән, шушы жалобаларны без мономанда тиркибез. Һәм электрон рәвештә авыруга кайчан киләсе анализны кайсы төнгә билгеләнгән мында күрсәтелә. Менә без аны 9 ноябрьгә чакырабыз. Әзірек аминаның дозын арттырам. Һәм мында инде сообщение белән җибәрәм, хат белән җибәрәм, аңа сәгать ничегә килергә кирәк икәнен. Шифаханәгә килеп, анализ биргәннән соң нәтиҗәләрен идегенә калып та белергә мөмкин. Ну, иң беренче менә больнойлар өчен компьютерная программа шәхси кабинет белән ачылган. Хәзер инде җиңеләйде эшләр и ачылды мобильный приложение, менә телефон аша, һәрбер кешенең телефон бар, телефон аша пациент керә ала, үзенең дозировкасын карый ала. Каны сыйлыкта торган даруларның эффектын тагы да арттырыр өчен без авыртларга школа үтәбез инде, варфарин терапия мәктәбен школасын уздырабыз. Безнең ай сайын я бер тапкыр, я ике тапкыр шушы мәктәп уздырыла. Без анда инде авыртларны җыябыз, 20-30 кешеләп группа җыябыз. Һәм аңлатабыз менә шушы каны сыйлыкта торган даруларның үзенчәлеген, алар нинди дарулар белән алар теге килешә, нинди дарулар белән килешми, кайсы очракта врачка мөрәҗәгать итәргә кирәк, кровотечение теге кан алу булса инде, я инде тромблар хасил булса, бу очракларда ничек итеп шушы нидән чыгарга, ситуацияны чыгарга аңлатабыз. Яшәү үзе зур бәхет. Сәламәт яшәү өчен үзегезне саклагыз. Чираттагы видео язмабыз иҗат кешесе булырмын дип уйлап та карамаган танылган эшмәкәр шагыйр Рәис Гыймадиев турында. Ул Салават Фәтхетдинов репертуарындагы Саулык сыры мисеннән, Сират күпере, Баланы читкә җибәрү, Раяс Васыховның нигез ташы һәм башка бик күп җырлар авторы. Күпләр аны җитәкче эшмәкәр көрәшче буларак белә. Әлеге җитди кешенең 40 яшьтән соң шигырьләр, җырлар яза башлавы үзенчәлекле күренеш. Авылда ныгып үскән үсмер кеше яшьтән үк көрәш белән мауга. Бик күп еллар Тукай районында, Шаллыда, Менделеевскида Сабантуй батыры исемен яулый. Гармунны һәм әлбәттә техниканы үз итә. Ә шигырьләрне кайчан һәм ничек яза башлыйсың? Бу хакта киләсе видео язмабызда. Рәис абый Гыймадиев гомере буе транспорт өлкәсендә хезмәт иткән. Үзе көрәшче, чабышкы атлар дип җинләнә. Әле шигырьләр, көйләр дә яза. Булганнан бар да була дигәннәре шушыдыр инде. Авария галактан бит мен. Авыргына үткәрдем инде мин аны. Теге ну жайланып чыктым бит инде. Бу 88-нче ел иде. Әле анысыннан җайланып бетмәгән, аннан Минзәләдән кайтканда кыш көне шофер абуңга чыгып түбән күпер иде шунда тегеннән КамАЗ килеп чыккан да каршыга. Ә мин теге яңа машина иде, шуңа магнитолог куеп кайта идем.
Aska karat. Körmedim de tatınmadım da min. Beni skora kirgeç şoförünü alıp gitkenler. Beni ürgendip kaldırganlar. Yanvar ayı. Salkın bittiğinden de tege, ayak kimler açıp çıkanlar bittiğinde. Min bizim batılıp bitken. Ürgendip kaldırıp gitkenler. Bir ne kaytatırgan bulgan indi 18 yıl işlegen skorida şoför bulup. Bu jayın bile bitindi. Bu pulsi var bitti bitti Karaganda. Beni şu uazik kasalıp bu bitindi bile koya barga koya iltirge. Мені бұл сиымпыға алып келген, бұл сразу реанимацияға артып үлін келіп тұттам енді, дегенден негіріп шыққанлар. Пазваны шиттасыңған еді бетекі жерден енді. Башта, ну, исен жер юг енді. Найлі, деге, акча біте бетінді болған акча. Икі штешли башлады. Яндары мені шуннан жатқанда, қақуйты мүн келе башлады, неге. Башқа. Ey Hüdayen sağlık sürüyüm sinnen Mal ardından kuvar şah tügel Buna şu mağını Dege Üzerga sala başladım endi Efir zelkirdi bir vakit Halbelerge Мен мұны көрсеттім кездерге. Құшлашма деген жүрейді ол. Мен оны Салаватқа көрсеткен енді. Салават әйткен бұл жүрбет, давай мен жүрлім, деген ашынан башланып кеттім бұл. Сөздері мен екі түгіл еді. Сөздері Майланың ауысы қаяғыда нәкіп барымыз. Аның сөздері еді ол. Мен кейін. Деген, мұты білмем бетінде, ерға салдым енді мен аны. Құшылашыма, құшылашыма, құшылашыма Құларыңыны алыма, құларыңына Башта күй, анары сөзлері де туа башлай. Кешірішлері, ұйлары дүрт китапқа жиылған Хазір Раиз Ғимадиевнің. Бірсін-бірсі ұзып, еллар өтті. Күңіл бары бір сүнмәді, күтті. Бір үрге міндім, бір асқа түштім, секілте еллар мені өз етті. Оның жырлары сәхнеден яңғырап тұра. Өзі де боянын алып, үйрегін ашып жұрлап бірі олар әйсабы. Өстіні де балы ғойнай, ертеді ме, кеші деме, екі үрек бірге дейбе. Таң атқанында сезіме. Бүгін 1 ноябр кізінің қышқа кіріп баратырған вақыты, 1 қар, әші жел, ағашларда бір яфрақта қолмаған барыста қиылып біттеген, бұнды вақытны қора кіз депте ертелер. Ләкен матурлықны көре білген кіші, қора күз вақытында да өзін рәхәт, әм бәхітлі тұя, біз де күзінің матурлығына сұқланық. Thank you.
Исәнмесез, кадерле тамашачыларыбыз. Сауларымызсыз, хөрмәтләребез. Вәгъдә иман, яңалыклардан күрешербез дидек. Эшебезне дәвам итәбез. Кеше күңеле тирән диңгез. Анда без нәрсәләр бар икәнен белмибез. Шулай да без анда җылырак булсын өчен нәрсә дә булса эшли алабыз. Biz sizni tog'in bir soat davomida o'zimizning kengashlarimiz, qiziqli qonoqlarimiz ham borlig'imiz bilan jilotashamiz. Dahatli bo'lish uchun g'odi birdan da yem topa bilirga kerak. Ruzila xonimning turmush shig'ari shunday. Tog'batulinlar oilasi bilan dina sattarib tanishib qaytdi. Fortepiano, kanun ham ney. Tanini triosining musiqa o'yin qurollari bu. Turk muzikantlarining konsertin Qozon tomoshachisi bek jili qabul etdi. Күз шагыйрьләрнең язучыларның илһамлану шыры. Кызыл дөнья сәхифәсендә Гүлина Харасова аларның туган якларына сәяхәткә чакыра. Татарстан Республикасының театр сәнгате тирән кайгы кичерә. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, милли сәхнә безнең якты йолдызларының берсе Наил Дунаев вафат. Без якыннарының, туганнарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Ходай сезгә тирән хәсрәтегезне күтәрә алардай көч, сабырлык бирсен. Җаны тыныч, урны җәннәттә булсын Наил абыйның. Наил Дунаевны соңгы юлга озату бүген 1 ноябрьдә сәгать 10-да Галяскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында үтәчәк. Дунаев Николай Иванович 1937 елның 3 майында Татарстанның Зәй районы Әхмәт авылында туа. 1961 елда Мәскәүдә Шепкин исемендәге Югары театр училищесын тәмамлый һәм Татар академия театрында эшли башлый. Казан мәдәният институтында Наиләгә бихисап шәкертләр тәрбияләгән остаз да иде. Наил Дунаевның якты истәлеге, бай иҗади мирасы безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Біздің құшамат сұнан келіп шыққан, біздің қоранғы яқ бейді, крестиян лоқтары білейм. Менің әтінің әтесі, бабай, Данил, Данила. Мұнды ұштансы шақта, бәлі кеймалай шақта, сұрыйларында әтіне, күрелер дейінде, сұнда сұрыйында. Әтейін қоя кетті, әтейін қоя. Дегі Дунайда дейінде, іштіккен де Дунайда, Дунайда, ол оқта пенятий жоқ. Грамотный түгел халық Дунайдан нәрсе екенін білмейді. Шулай айтып, Дунай қошаматы біздің прадед Константинанда қызмет еткен, патша ақ патшада. Прадед Константиннан менің бабай Данил, ана Дунайда деп айту арқасында Дунай қалған. Петров бәйрәмнәрендә чәчәк ярга киләләр, җиләк ярга. Ә мин битлек кейеп, сы вакытта, ул вакытта иң кояшның кыздырган вакытта, умарталыкта иң авыр эш, иң нык эш вакыты бал айырту башлана иде. Бер баштан бер башка тартма белән рам тутырып, 2-3 килограммны рамнар тутырасың, китерәсең, монда кырасың, центровичкага салып айыртасың. Аннары аларны кишләрен бочкага төртеп, колхоз амбарына төшүрүп, издавать тере керек. А авылда бәйрәмнең Петров бәйрәмнәрнең тавышы ишетилеп тора күрше авылдан. Шыр-шыр кышкыралар, кызлар шыкырташа, җигетләр тавышлары, гармон тавышлары, ә син тигендә урман буенча тырык-тырык-тырык ат белән бал издавать тергә барасың. Беләсезме? Мин сезне күргәчтә нәрсә турында уйладым. Сез артистка булырга тиешсез. Мин артистка! Әйе, сез артистка булырга тиешсез. Юк, аның өчен талант булырга кирәк. Сез талант. Соң бүтәндә мин бер карауда күрәм. Мин же Качкинский артист. Бу йөзләр, бу матур күзләр, нәни ияклар, әһәм тәһәннәр. Әйне Динова, әйне Динская, әйне Диновская. Сезгә бер матур фамилия табарга кирәк туташ. Ничек? Миңа фамилия. Фамилия, представьте себе, зур шәһәр, урам шәты, халык. Нәрсә саталар, шикәрме, тузмы? А юк? Юк, ялгыш әйтәмен. Афиша. Күреп калыгыз. Шәһәребездә бер генә тапкыр зыра туташ Качкинская гастрольләре. Дөрес. Уйнарга омтылу кредым булды. Һәр рольне беренче курс студенты кебек аздан башларга кирәк. Артистның тормышы һәр вакытта гомер буенча имтихан.
Senin de millakım Gabbas burnunu alay bir kütar mı? Ni sebepten, nilikten eken deyip ağıl gıybatı gibi. Tüp şinip teme taşma. Tamindar Turayev, katlı Tamindar Turayev. Üzünü bütün gaylen bilen kunakka şakrayken senin dana mertebe sana. İhlaslık birinci. Sen kış bulup karo. Falska birin bu. Hem tırışlık. Satlık bulmasa değil kişi. Nu, ihlaslık kabitinize de kireyimde. Şimdi ihlas iken o kişi eşeği bulalmayınca. Hazırgı zamanda hatın-kızının umğanlığına şok qatasın. Nindigine rizik pişirmeyu, nindigine koynatma yasamay. Şirattağı video yazma bizden geroyi Ruzila apa bizne kurke koynatması recepti bilen tanıştırır. Bırıngı zamanlardan ok, mınday koynatma tırlı oruların devalau için kin kullanılgan, onun gadati bulmağın teme, ham hoş isi bu şifalı prağulka popülarlıq istli. Noratul mängilik yeşil ağaç. Ul upkeler ham oş koynatu sistemisi için bir faydalı sanala. Dürüst anlağan sizlerin, bu kış turunda söz var mı? Norat kürkesi turunda. Hayırlı ilte, hürmetli tamaşaşılar. Biz bugün Kukmara rayonu Tırış aulı Ruzile Hanım Tıkbatulinalarda. İndi biz sizge kürkeden koynatma hazırlayıp sırların sile eşekbiz dedi. Ruzile Hanım, eyleğiniz en başta sizden bilen tanışıp kipi geldi. Siz biz koy siyaklardan Şuşu aulda tuğan kişi mi? Ben Kukmara rayonu Tırış aulında tuğan Şuşunda Şuşu aulda tuğdum. Şuşunda kiyevge şıktım 94 yılda. Kulağızdan bar işkede yatuğu, o her halde de indi oyleden kilgendir indi. Oyleden kilgen, iyi. Bizden etiyeni de ormanını bir yarattı. Benim tüp çıkışımda etiyeniyim de şöyle tüp birge birge jidik, jidiklerini. Onlar hele biz kürkeni, mında şu köşküne jiye başladık. 97 yıldan gana jiye başladık hele biz kürkeni. Mında da gana bir eybet simi oyleyi. Onlar ormanını yaratalar. Bizim etide, Mulla Nur etideken bir yarata ormanını elgeli kurke jimileri, kura jilekleri, koyun jilekleri, bütün üsü ormana kırı jiyadırıyık. Bir vaxtta da biz moynan şu yaz başından başlayıbız. Mine hazır kurke jiye başladık indi biz 97 yıldan. Moyda 15'lerinden çıkabız kurke jiyarga. Şunun matur vaxtında şu bir ay tiresi jiyabız, yılının 15'lerine hadli. Şimdi Hazreti Koynatma'nın neşik yasalı oturumda da idi bu çeğizi? Hazır ben bana marazinlikten olam indi. Marazinlikten olgaş şunu ben 12 saatke kuyam suğa salıp. Suğa salıp kuyam. Ulanın eşiligi çıkarga deyir. Şundan sonra ben onu şistartıp ikinci günü koynatırga kuyam. En birisi koynatkanşı imal kastürülge su salam. 2 litre su salam. Şuna 3 kilogram pişik salamız değil mi? Şunu eybetlep koynatabız. Koynap çıkkaş 10-15-20 metreli koynatam üzün yine. Şu sirapka solabız anları kürkeni. Kürkeni solabız da. Şunu koynap çıkkaş. Şunu 3-4 saat koynatabız. Faydalı hem bir kıymetli rizik bu. Ruzile opanın bir gine tügel 100 türlü hüneri var deysek de yolgış bulmaz. Onun pişirgen şekşeklerin alırga şirattıralar. Küngülün birip işinden lezzet olup işli bit ol. İndi 30 yılga yakın kitapxanada hizmet koya. Bizde 94 yılını Sergi Boş kitapxanasına işi başladım. Onda 6 yıl işledim de ben. Onları Tırışta orın bulğaş, ben Tırışka küşüp koydum. Bunda bir yaratıp işledim kitapxananı. Bir kümürlü bağlarını yaratan, bağlar beni yaratalar. Onlar bilen kitap, ülkenler bilen de işleyim ben. Üylerine de kitap birem. Bir yaratıp, beni hürmet edip duralar, ben de onlarını yaratan, birbirini yaratmış, hürmet edip geç, onlar kitaphanaya kileler, soğunup, elle koydan izinleşip, opa deyip duralar. Yürüyüşler var, bağlar, kişkineden 3-4 yaştan kitaphanaya yürüy başlıyorlar indi. Kitap alırlar, okuyorlar, beyrenler ütkereviz, bekku beyrenler ütkereviz, Tukay günleri, Musa Cahil, mındı beyrenler kubindi.
Алар бейрем генә үткәрмибез, аның артында уеннар, университетле уеннар, шахмат, шашка ярышлары, шундый спорт уеннары бөтен исендәген оештырабыз күңелле. Бик күңелле яшибез балалар белән. Аннары шул балаларны мин буш вакытым булганда мәчеткә чакырам. Шунда мәчеттә аларга дини белем бирәм. Алар хәрифтән башладык инде хәзер. Менә ел саен башлангычларны укытам, аннары олыларны да укытам әле мин кич белән. Гаиләдә дә кадерле әни, яраткан хатыны. Рузилә апа Хәләҗефете Райнур абый белән 3 балага гомер биргән. Балалары да үзләре кебек җитмеш төрле һөнәрне дә аз дип саный. Уллары Рөстәм Казанда төзелеш өлкәсендә, кызлары Ләйсән почтада эшли. Үз эшендә булдырган, әнисе кебек бар яктында килгән. Төпчек кызлары Сөмбел 9-нчы сыйныфта телләр өйрәнә. Кайдан вакыт табасыз? Бөтенсенә җитергә вакытны дөрес итеп булсаң, бөтенсендә эшләргә була. Аны идегә дә буласы, эшкә дә буласы. Мин болай да динни билим бирергә бик яратам. Кеше белгәч, ул бөтен авылыбыз динне була инде, бәхетле буласың, матур яшисең, ул дин нашарга өйрәтми. Ашарыңа бар, өстен бөтен булуына аз, күңел чисталыгы да кирәк. Менә безнең күркәбез әзер. Менә ул кайнатманы матур савытка салып куйдым, чәй ишергә. Менә бу көн саен 3-4 кашык капсаң, кыш буе сиңа салкын тимей. Моның файдасы бик күп. Бәхетле булу өчен гади әйбердән дә ям таба белергә кирәк. Рузилә ханым шул шигырьне танып яши. Татарстан Яңа гасыр каналы тәүлек буе һәм 2 телдә эшләүче телеканал. Монда чыгып килүче тапшырулар татар халкының язмышы, гореф-гаятләре, йолаларын чагылдыра. Моннан тыш чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче күпер булып та тора ул. Без сезне 20 ел буе республикабыз тормышының барлык өлкәләрендә булган яңалыклары белән таныштырып барабыз. Быел Татарстан Яңа гасыр каналы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтә. Бу еллар нинди вакыйгалар белән тарихта калганын бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа гасыр каналы эфирда. 20 ел дәвамында без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртабыз. 2002 елның 1 ноябрендә Түбән Кама нефть шкарту заводы яғулық үшін вакуумлы газойл жетіштіруге кіріше. 2003 ел ноябрінің әуелгі күнінде Ғалескер Камал есіміндегі Татар Дәулет Академия театрында СССР-ның халық артисті Шәукәт Биктемировны ұлыладылар. Ол 75 яшлігін белгілеп өтті. 2 елдан соң нақ шулық күнні Республика Балалар Клиник Хастаханасының онкогематология бөлігінде Қазандағы 1-ші ғайлә бөлмесі ашылды. Яш пациентларға ата-аналары янында дәвалану мөмкинлеге булдырылды. 2007 елның 1 ноябрь көнне Татарстанда бала табу үзәге төзергә карар кабул ителде. Төптөгәл бер елдан Татарстан башлангыч белем буенча дәүләт мәгариф алыпларын стандартын сынау мәйданына әверелде. 2012 елның әлеге көнендә Казанга мәдәни һәйкәлләрне саклау һәм яңарту буенча халыкара тикшерү үзәге белгечләре килде. Нәкъ 4 елдан Ярчалы шәһәрендә Билбау көрәшенең 14-нче дөнья чемпионаты һәм Төркмән милли көрәше буенча 3-нче дөнья чемпионаты булып узды. 3 елдан соң шул ук көне Казанда һәм Татарстанда 100 мәйданчыкта Россия халыкларының традицияләрен белүгә багышланган зур этнографик диктант яздылар. 2021 елның 1 ноябрендә Казанның су спорты төрләре сарайында Yüzü буенча 1-нче тапкыр Европа чемпионаты булып узды. Анда 41 илдән килгән спортчы катнашты. Парижның Лувр музейында дөньяның иң борынгы Коръәннәренең берсе, 8-нче гасырның кулъязма каталаныклар Коръәне күрсәтеләчәк. Узак вакытлар ул Үзбәкстанның Кашкадринск өлкәсендә Лангарота мәчетендә сакланган. Тикшеренүләр буенча Коръән 206 биттән тора, хәзерге вакытта 98 бит кенә сакланып калган. 1984 елда каталанклар Коръәнинең 67 битен СССР хакимияте вәкилләре чыгарган. Бу битләрнең алдагы язмышы турында бүгенге көнгә кадәр билгеле түгел. Дөньяда булган башка вакыйгалар хакында Алия Сәлимҗанова сөйләр. Мәскәү зоопаркы август уртасында туган мандрилы маймыл баласын беренче тапкыр кешеләргә күрсәткән. Бәләкәш әнисе Юмбоға ияріп читлікте йөрей. Әлеге ғаиләдә бу икенче бала. Белгечләр бәяләве буенча ул сау сәләмәт.
Mandrillar Uzak Afrika illerinde yaşay, başka maymıllardan tışkı kıyafetleri bilen uyarılıp tıra. Toru urınları kırıla baru sebeple bu hayvanlarga yok kaşığı kurğını şeyanay. Kırgı fauna hem flora türlerin halıqara satu konvensiyası boyunca Afrika Milli Parklarında mandrillarına aulau tıyılgan. Bağışı sarayının miniatürler parkında bir pony balası Batman bitligin hatırlata tırgan min bilen tuğan. İki kuzi tirali jeyilgen meninde yın usmegen, üçüncüsü bırın teşigi tiresinde urun algan. Малыш родился очень удивительный. Понинин битиндеги миңнер бик кызык орнашкан. Көрдүм да, нак Бэтмен бит бу дидим. Парк директору сөзләренчә, хайваннар үзләрен әйбәт хис итә. Умартып ашыйлар, кишләре ташып тора. Бэтмен әлегә анасы белән туклана. 2 айдан бераз үсә төшкәч, мөстәкыйль рәвештә кишләр белән дә аралаша башлаячак. Аның туклануы да үзгәрәчәк. Рационына үләннәр, витамин һәм микроэлементлар белән байытылган азык кертләчәк. Паркта барлыгы 9 пони яши, ләкин шуларның берсе генә шушындый үзенчәлекле тамга белән туган. Jadid Fest Zamanca Medeniyet Festivali 5-6 ноябрь көннәрендә Милли китапханәдә узачак. Һәм студиябездә кунакта әлеге фестивальне оештыручы Радиф Кашапов. Хәерле көн, исәнмесез, Радиф? Хәерле көннәр. Радиф, сәлам. Җәдитчелек, кадимчелек ул чагыштыру инде яңа иске караш дигән фикерләрнең конфликт на килеп чыккан төшенчәләр хәзерге фестивальдә асылында җәдит сүзе шул асылында каламы? Ну, җәдит сүзе бит ул гарәпченнән яңалык. Кеше бер кем аңламыйдыр инде. Әйе, яңалык дип. Чөнки без аны 2016 елда алып чыгарганда, ниндидер исем кирәк бит инде шундый теге. Һәм без анда күбрәк шул җәдитчеләр белән янып йөрдек әле ул хатта без аларга ничектер теге кара идек. Бер төрле мәйтәм дә җәдит фест дип атыйк. Тек сүз кешегә кебек кызык күренер дә кеше килер дип инде. Һәм аннарның форматы да туды инде. Әгәр дә ул яңа фест булырга тиеш икән, һәр елны ул бөтенләй башкача булырга тиеш. Тек кабатланырга ярамый. Яңалык фест, яңа фест дип кенә атап булыр иде. Һәм дә нәкъ сүзнең үзе белән җәдит. Әйе, шулай. Яңа булырга булгачтын быел нинди менә бу әлеге фестивальдә нинди яңалык булачак? Без аны бер 3 ел инде һәр бер фестивальгә тема сайлыйбыз. Мәсәлән, без бер елны аны яңа бистәгә багышланган идек инде. Яңа бистә турында яңа фест. А бу елны инде безнең барыбызны һәр балалар тау башлады бит инде. Минем 2 балам исән бар. Әмма шуңа күрә әйтәгез, балаларга багышлап, әтиләргә багышлап шундый фестиваль ясыйк. Ул мәсәлән, мен хәзер тел тәрбиясенә, әйме шул теге бала белән бал әтиен аны арасындагы мөнәсәбәтләргә багышланган һәм шундый форматларда без чаралар оештырдык инде. Әтиен дә килсен, алар бергә дә килсеннәр, балага нәрсә дә эшләргә булсын дим инде менә шундый китапханада төрле чаралар булачак. Димәк, монда осталык дәресләре дә була, балалар да катнашырлык булачак. Әйе, ну, мәсәлән, яки фәлсәфә куертугына. Анда төрлесе булачак. Мәсәлән, без инде 2 атна әзерлибез анда комикслар күргәзмәсен. Әйме, мин бер бу елны ясаган идем комикслар җыентыгын. Аманда теге өлкәнрәк кешеләр инде булган 20 яшьтән өлкәнрәк, ләкин без беләбез инде безгә кемдер әйтте, менә бар бит яшьләр. Балалар хәтта ясыйлар бит хәзер комикслар, я хәрбесә теге планшет тотып ясый нәрсәдер мәйдә-мәйдә, алайса ясыйк комикслар күргәзмәсен. Һәм хәзерге Казан каһарманнары турында, ягъни теге Сөембикә турында гына түгел, мәсәлән, бер кыз килде, мин Йолдыз Миннуллина турында ясарга тели. Ул минем каһарманым дип әйтте, әйме? Һәм без үзебез шәһәрдән нәрсә язарга икән, нәрсә күрсәтергә Йолдыз турында, мәсәлән, һәм мәсәлән, менә бишесе Алла бирсә булачак күргәзмә ачылышы. Ул мәсәлән бала өчен, әйме теге. Кичкенә бала булса, мәсәлән, аның өчен теге китап уку, яисә китап ясау, мәсәлән, үкенерәк теге шигырьләр язса инде безнең яш шигырьләр белән безгә бергә алар шул көнне шигырь язып, җыентык чыгаралар. Менә син шигырь язын, сәгать 3-тә, 6-да синең кулында җыентык инде бар, әйме? Шундый формат улап чыгарга индек. Әтиләр инде әлбәттә, мәсәлән, мин күптән халанга индем. Әниләр килеп, үзенең теге тәрбия тәҗрибәсе турында сөйләсеннәр иде. Теге без бик катаклы билгеле әниләр һәр күп, Аллага шөкер. Һәм шундый булачак безнең марафон, мәсәлән, киләчәк Алима Сәрәхетдинова онлайн Канада яшәүче Монреаль татары, әйме? Уның ялышмасам бер 90 баласы укый хәзер дөнья тирәле, әйме татар теленә, әйме үзен тәҗрибәсен уртаклашыр. Һәм шул вакытта Алиманың 4 баласы бар. Демәк, ул теге мәктәп сөйләсә, татарча сөйләсә. Татарча сөйләсә, татарча гына түгел, әйме, анда 5 тел беләрме алар, мин гаҗәпләнәм аларга, һәм чиктән татар телен югалтмыйлар. Демәк, әлеге 5-6 ноябрь көннәрендә үтәчәк чараларда төп басым тилгә һәм телне саклауга багышланды. Менә инде, ну нәрсә безне үзебезне борчый, шуның турында бит инде. Мәсәлән, минем икенче балам 1 яшьтә җиде,
Мен айтам, ул татарша белә, әлбәттә, чөнки без аның белән татарша сөйләшәбез. Әйткәннәр мәсәлән 3 яшьтә ул барыр. Балар бакчасына ул ике телгә күчәр, әйме? Бу теге котышкыш хәлме? Юк бит әлбәттә, инде бөтен кеше ике телдә сөйләшәбез. Без дә ике телдә сөйләшәбез, ләкин ничек нә ике телликне сакларга? Әйме? Ул мине дә борчый, мин нигә ике телдә генә сөйләшергә? Әйе, инде әлбәттә, мин мәсәлән бер дүрт телдә сөйләшә алам. Әйме, шул турда минем аралашым килә. Мин үземне бу проблеманы куйдым, мен айтам, әйдәгез кешене чакырыйк, сөйләшеп алдык. Мәсәлән, балалар өчен инде сиңа бер кызык булыр. Без Кариев театры белән бергә шундый лаборатория эшләрбез, шулай килә әтиәниләр һәм балалары, балалары ясыйлар спектакль 2 сәгатьтә. Ну, инде була спектакль соңгысын, ләкин алар аннары әтиәләр килә Кореяны. Бу шундый теге гади генә бер түгел, без кидек театрга карадык нәрсәдер инде. Аннары кайтабыз инде моңлы тема, теге бергә процесс инде. Менә бала нәрсәдә эшли, әтиәнисе афишалар ясыйлар инде. Мин ишеттем, менә Питерда шундый форматлар бар, мен әйтәм, әдәк тикшереп карыйк, буламы татар балалары белән шундый бер нәрсәләргә. Һәм килеп чыкса, бәлки без аны кабатлар булсагы нәймә, минемчә, бу мен театрга мондай бер бик кирәк. 5-6 ноябрь көннәрендә, димәк, гаилә белән рәхәтләнеп килеп, вакытларны сездә үткәрергә була. Ләкин килер алдыннан язылырга, теркәлергә кирәкме? Әйе, ну, без шулай теркәргә кирәктер инде, чөнки безгә аңларга кирәк бит инде кайбер форматлар арасында бер күп кешене таләп итми. Безне инде иң күп кешелек формат, ул менә без 6 ноябрьдә сәгать 6-да Альмет Мюзик Лаб исемле чараның концертын күрсәтәбез. Без бу язны Альмәттә анда белмәсәгез бар шундый теге күргәзмә зала, анда борынгы төрки инструменттар ята инде. Мен анда беренче тапкыр килдем, мен музыкант буларак теге әллә нинди хисләр кичердем. Теге бөтен инструменттар бар. Мен айтылар уйнарга тирисме әйтәм, әлбәттә телим килдем, бу сынак алдым, теге сынак алдым, мен әйтәм, ну булар була, уна ята алмый бит инде. Әйдәгез менә кешеләрне җыеп бу инструментларда иске җырларына түгел, ә яңа җырны яздык. Яздырык, һәм шулай без җыйдык төрле кешеләрне, алар бик хисләнеп бер атна эшләделәр. Һәм нәтиҗәдә шундый альбом килеп чыкты инде, анда яңа җырларында, яңа бәетләр мәсәлән бар, яңа йолалар. Мин мәсәлән йола яздым, курьерны көтү, мәсәлән, ошол, ошысы килә, син көтәсен, йола бит инде ул. Бер сәгать йөрисең анда нәрсәдер. Кемдер язды мәсәлән бәет аю турында, аю зоопарк уянган димендә. Кешеләр бик рухландылар инде, менә ноябрь башында альбом чыгачак. Әм 6-нчы ноябрьдә без аны конференц залда тәкъдим итәбез. Бу инде иң зур чара. Анда минемчә теркәргә кирәк, әлбәттә, ләкин теге әлергә мөмкин харшы һич чыкты. Әм бер җәһәт итүчеләр бармы әле, чөнки әлбәттә калмады 4 кенә көн. Әлбәттә бар инде, без күптән җыеп барабыз. Но мин аңлыйм, әлбәттә инде теге тел вазгыяте гел үзгәреп тора, әм татар телле гаилә алгы мен шундый теге мәрҗән кебек белмим, язык кашыгы кебек мен дә шундый бик зур әйбер, шуңа күрә әлбәттә без эзләнеп йөрибез. Минем шәһәр теге телне генә түгел, татар телле гаиләрне сакларга кирәк, минем шәйем, алар безгә бик кирәк дип әйткәндә. Уңышлы үтсен, нәтиҗәле булсын, җәдитчелек инде ул кадимчелеккә әйләнеп кала күрмәсен. Уңышлар. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Рәдик. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең студиябызның кунагы Җәдит фест фестивален оештыручыларның берсе Рәдиф Кашапов иде. Ә без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Календарьның битен әйләндерәбез һәм көзнең 3-нче аен каршы алабыз. Безнең республика циклонның тыл өлешендә урнашкан һәм һава торышы тотрыксыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда яңгырлар фаразлана салкын һава уртача 1 градус. Төньяк көнчыгыш түбән Кама яршаулы Алабугада шулай ук салкын һәм яңгырлы 2 градус. Төньякта Актаныш әгәрҗе Менделеевскида урыны белән кар фаразлана уртача 2 градус. Төньяк көнбатыш Арча Кукмара Балташта катырачак һәм шулай ук урыны белән яңгыр уртача 1 градус. Көньяк көнбатыш Болгар буа Чүпрәледә салкын һава, яум төшемнәр көтелә 2 градуска кадәр. Чистай Нурлат Мамадышта яңгырлы 2 градуска кадәр. Шәршәмбе һава торышының характеры сизелерлек үзгәрмәячәк, яум төшем күзәтеләчәк, күбезенчә кар рәвешендә. Температура фоны шул ук дәрәҗәдә сакланачак. Башкалабыз Казанда салкын һава, урыны белән кар явачак, уртача 3 градус. Җилтен яктан атмосфера басымы төрекемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмач адымлылыгы 87%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз.
жыр сәнғәт турында сөйләшүбезне дәвам итик. Тиздән 10 декабрьдә Милли музыкаль премияның юбилей чыгарылышы булачак. Һәм шулай гайда студияга кунак чакырдык. Булгар радиосының баш мөхәррире Илфар Кәримов студиядә. Хәйрле итә, сәлам Илфар. Сәлам, хуш килдең. Бер концерттан икенчесенә дип тә атап була бу ноябрь ае шулай бит. Яңа хитлар проекты гөрләп кенә узды. Гөрләп узды дигәндә ничек узды сезнеңчә? Biz şiddetten kuzey. Biz bitindi mene oldağı yıllarında mene pandemiyi başlangan şeyle oy sayın diyarlık konsertler koyaydık. Bulgar Radyosu tınlaşlar bilen kuzge kuz korab oralaşaydık. Son vaqtta mene bu konsertler sonra kim edem? 30 avgusta bizim tradisyon konsert buldu işinde Respublika Künne hem 26 oktyabrda yoma hitler degen konsert taqdim ettik tınlaşlarımızga. Elbette türlü fikirler var idi. Mene bu vaziyette tınlaşlar, tomoshachilar bizni onlar miken, konsertta kildirler miken deyip. Lakin biletler sotlı bitip, tomoshachilarning zalta oturup kelyuwi мондай чараларның кирәклеген исбатлады. Һәм шушы концертка килеп инде радио тыңлаучыларыбыз әле радиодан гына ишеткән, ләкин таныш булмаган җырчылар белән танышты. Кәйфләр бик яхшы иде. Менә үзем дә тамашачы залында күзәтеп тордым. Аларның реакциясын бик җылы кабул иттеләр. Рәхәтләнеп шушы кара күздә инде алар күңел тынычлыгы күтәренке кәйф алып кайтып киткәннәрдер дип ышанабыз. Милли премияга килгәндә быел аны 10-нчы тапкыр үткәрәбез бит инде һәм әлеге нәтиҗәләр ясау бераз нәтиҗәләр чыгарып та буладыр. Бу 10 ел эчендә ниләр булды һәм яңалыгы булачак Мәмне 10 ел вакыт узып киткән икән инде. Әле башланып кына киткән кебек иде бу Булгар радиосы Милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Быел 10-нчы тапкыр яңалыгы нидә? Ниһайәт без тамашачылар белән әлегә дип җавап бирмәк. Ниһайәт тамашачылар белән ыштырабыз быел. Инде соңгы 2 елда офлайн түгел онлайн форматта узган иде. Ягъни тамашачыларсыз, ләкин турыдан-туры трансляциядә күзәтеп була иде. Быел инде Булгар радиосы Милли музыкаль премиясын концерт залына пирамидага килеп үз күзләрем белән күрү мөмкинлеге булачак. Ниһайәт. Алла бирсә. Быел бит инде юбилей сезоны. Менә һәр ел саен без нинди дә булса бер нәтиҗә ясыйбыз. Bu elbette Bulgar Radyosu kuzligindan deyip onlarga kerek. Biz indi bütün Tatar estradasından inindir netice birige, beye birige jiyemeyiz. Bu bartik Bulgar Radyosu, onun tınlaushları, fikri, hem onların kuzligindan çıkıp soylanan jırlar. Bizden indi jırlarını çık soylan aydik. Yıl doğumunda bizden Koynar Hit digan proyekta, ol teleradio proyekt. Tomoshachilar tovuş berip jırlarını soylaylar. Aytik, dekabr ayından başlap, ноябрьга кадәр һәр айда бер җиңүче була тавыш бирүдән инде. Алар автомат рәвештә менә шушы Булгар радиосы Милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасына эләгә. Шулай ук инде әле җырлар гына түгел бит авторлар да сайлана. Авторлар да сайлана, әйе, дөрес. Ки авторлар да анысына ничек җанаталар һәм аларын ничек сайланып алалар. Менә шушы 12 җырчы сайланып алынганнан соң, әлбәттә бит аларның җырларын авторларын без күрсәтәбез һәр вакыттагыча. Җырчыга алтын йолдызны тапшырылган очракта без инде авторларын да сәхнәгә чакырабыз, аларны да бүләклибез, дипломнар тапшырабыз. Шушы җыры өчен, мәсәлән, шул автор бүләкләнә дип. Бу инде авторларга карата бер ихтибар, чөнки менә күп очракта радиодан да хәтта аларның исемнәре әйтелмичә кала. Күләгәдә калалар. Күләгәдә калалар авторлар, ләкин инде менә шушы җырның барлыкка килүендә җырчыгына сәбәпче түгел бит, әлбәттә авторлар да сәбәпче. Шуңа күрә инде без аларны җырчы әле бөтенләй сәбәпче булмаска мөмкин. Җырчы таныта инде әлеге җырны, ләкин җырны язып бирүчеләр нәкъ менә авторлар бит. Шуңа күрә аларны да күләгәдә калдырасы килми. Бу менә Булгар радиосы Милли музыкаль премиясының төп үзенчәлекләренең берсе дип тә әйтергә кирәктер. Җырчыга гына түгел, ә җырның авторларына да бүләк тапшыру. Автор дигәннән сценарий авторы быелгы концертка әле билгеләнгәнме? Билгеләнгән. Безнең инде хәзер менә күп еллар дәвамында Альберт Шакиров язып килгән иде сценарийны. Быел да бу җаваплылыкны аңа тапшырабыз, чөнки менә әйттек бит инде нәтиҗә ниндидер бер нәтиҗә ясау елда булырга мөмкин, чөнки 10 яш, 10 ел юбилей чоры, шулай бит алдагылары белән ниндидер бер җипкә салып, шушы милли музыкаль премияны ниндидер бер 10 еллык нәтиҗәдә чыгарасы булыр бәлки. Монда инде сценаристка зур җаваплылык йөкләнгән. Җырчыларга килгәндә аларның исемлеге билгеле инде кемнәр катнашасы? Әлбәттә, менә әйткәнемчә, Кайнар хит проектында җиңгән кешеләр безнең билгеле бит инде, шулай ук биредә инде менә ел нәтиҗәләре булгач, әлбәттә, иң-иңнәре катнашадыр. Ойдар Галимов, Гүзәл Уразов, Илсия Бадретдинова, Филюс Кахиров, Ришат Тахватуллин, Рифат Зарипов, безнең Зинира һәм Ризат Рамазановлар, Фазлиевлар. Саны китсәң инде менә һәр кемнең күңеленә хуш килгән яраткан җырчылары, яраткан җырлары булачак әлеге тантанада. Димәк, бүгенге көннән алып берәм-берәм әлеге чарада катнашучы җырчылар безнең тапшыруга кунакка килә башлады. Әйе, сөйләрләр әле әзерләнүләре, ничек әзерләнүләр, нинди күлмәк алулары, нинди җыр-җырлы яшәкләре. Алар шул Кайнар хиттә катнашкан җыры белән милли премиядә катнаша. Җиңүчеләр менә шушы Кайнар хит проектында инде тамашачы тавыш биреп җиңгән кешеләр шул җырлары белән катнаша. Әйтик, менә инде шулай ук калган
12 жеңүүчү болса, калган 20ге жакын жыршыны инде биз сенгат советы менен сайлап алабыз. Эйтик, жыл давамында койсу жер эң көп суралган радиодон, маселен, кутлоолор убакытында. Койсу жерин айрыша жаратып тыңдайлар интернет шилтерлеринде, мына барысы да эсепке алынып, хатларда, SMS-ларда суралган жерлерин эсепке алып, биз инде бир сенгат советы жасап, калган жерчиларын да белгилейбиз. Алып баруучулар шулай ук эртеңки шейлер булардыр. Алып баруучу биздин алып баруучулар менен ар убакыт кызык, биздин инде ирадалар составы өзгермесе да, яна Şebizde bulan güzel zatlar yıl sayın özgürüp gelir. Ay ay ay. Bu yıl da bir uzun çelikli olup barışı bulaşak. Lakin biz onun kimikanın etmemiz konsertte kadar o her vakit bizden sır bulup saklanan. Ama şimdi türlü yıllarda türlü olup barışlar buldu. Bu yıl buna kim bulur iken tamaşaşı kilgeç göreyimdi. Anlaşıldı. Ali konsertte Venera Ganyeva katnaşa mı bilgili mi? Elbette katnaşa. Venera hanım siz miyim kalsa şimdi bir konsertte uzmaydır. Çünkü yıl bir aktif işli, yana jırlar yazdıra. Bu yıl da onun hatta bir neşe yana jırı radyo tımaşlarımızın kogunla bir hoş geldi. Көз ямсыз да ношарда бола алмый. Ул бик мәрхәмәтле. Кешеләр бер-берсен ныграк җылытсыннар өчен ул махсус шулай салкын. Урамда нинди генә һава торышы булуына карамастан, бүгенге көнне күңел тынычлыгы, якты өметләр белән каршы алыгыз. Ул һәр берегез өчен дә уңышлы булсын. Әлеге матур теләкләр белән без сезнең белән сау булашабыз. 2 сәгать дәвамында сезнең белән манзара тапшыруын иҗат төркеме һәм һәр бер күңелнең жылы болуын теләүче Ләйсән Хөснуллина белән Алмаз Гараев иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Исән булыгыз. Хорошо, надо.